Халкымның язмышы юллар белән бәйле. Хәзер без Кытайда. Менә әлеге җирләргә 1860-70 елларда милләттәшләребез килеп төпләнгән һәм бик матур итеп гомер итә башлаган. Гомумән, Кытайга татарлар дүрт тапкыр килгән. Монда килеп урнашкан һәм төпләнгән милләттәшләребез сәүдәгәрләр булганнар. Гасырлар аша без милләттәшләребез гизгән илләрне карап, узган юлларының газабын татып кайтырга булдык. Билгеле, бүгенге яшәешләре дә кызыксындыра. Иң беренче без татарлар күпләп төпләнгән Чәүчәк каласына тукталырга булдык. Узганнарны хәтерләткән тарихи биналар күп икән монда. Шундыйларның берсе, Ишан Сәет мәчете. Ул унтугызынчы гасыр азагында төзелгән. Кызыл кирпечтән салынган, яшел түбәле зур мәчет үзенә бер булып аерылып тора. Ул мондагы татарларның горурлыгы. Мәчетне өч тапкыр киңәйткәннәр. Хәзер инде төзекләндереп торалар. Ул хөкүмәт тарафыннан сакланып кала торган биналар исемлегенә кертелгән. Без килгәндә анда нәкъ менә шул төзәтү эшләре бара иде. Баскыч төбенә утырып, ата-бабаларыбыз рухына дога кылдык та, мәчетне зурлап, юлыбызга кузгалдык. Шулай итеп без Кытайда татар эзләрен барлый башладык. Шәһәр үзәгендә тагын бер нәкъ менә шундый кызыл кирпечтән салынган йорт бар. Бүгенге көндә анда музей урнашкан. Кызыл йорт 1898 елны чәй, тире белә сатулык иткән татар сәүдәгәре Рамазан Чанышев тарафыннан салынган. Сызымнарын һәм төзү материалларын хәтта ул Русиядән китерткән. Әлеге бина сәүдә үзәге булган. Еллар узгач, затлы нәсел дәвамчылары йортларын хөкүмәткә тапшырганнар. Кирәк бит, бүген шул музейның хезмәткәре, бөтен дөнья туристларына Кызыл йорт, кала турында мәгълүмат җиткерүче кыз шул нәселнең дәвамчысы, Надия Чанышева. Бу җирләргә килеп урнашкан татарлар Чанышев, Кадыров, Каримовлар затлы нәселдән булганнар. Мәгърифәт, агарту эшен алып барганнар. Менә шул нәселләрне берләштергән гаиләдә булдык без. 100 еллык балчык койма белән әйләндереп алынган бакча каршы алды үзебезне. Элек-электән Каримовлар үзләренең менә шушы булган бакчаларын шушындый коймалар белән әйләндереп ала торган булганнар. Һәм инде монда барысы да шул килеш сакланган. Әниемнең бабаеннан калган кара. Менә борын 60 ничәнче еллар күп тусларның һәммәсе Союзга киткән. Сол белән без бер яңгыз семья осы жерде калып калганбыз. Сол белән осы калада яшәп, өзіміз бала-чаға, үш ағайындымыз. Мына Мүкәрәмә апайым бар, және міне үйде Жақпар деген абзыйым бар, ең кішкенесі мен. Кәрим байның өлкән кызы Разыяның балалары нигезләрен яшәтә. Алар өчен бабалары утырткан гасырдан артык тарихы булган бакча хәзер дә яшәү чыганагы. Мөкәрәмә ханым Чәүчәк шәһәренең баш табибы, тыйнак, затлы нәсел дәвамчылары әниләренең йортын ничек бар шулай саклыйлар. Әнием той кылган вакытта үз кулы белән чиккән ястык каплар икән. Менә шу әниемнең тойларындагы шкафлар. Барлыгы шу менә әниемнең үз куллары белән кулда эшләгән простинәләре. Шу белән инде тарихымызны чыгып мөмкин булса сакласак, будан кейинге өзіміздің балаларымызға, әулетлерімізге чыгып burun өткән тарихларны жеткізсек деген көңілдәміз. Енді бұл әниемнең бұрынғы тойындагы сандығы. Әтием, әнием дә алар да җибәргән сандык бу. Шу сандыклар инде. Рәфкать Зәйтүнә Каримовлар шушы курада, ягъни йортта яшиләр. Гаилә хуҗасы хөкүмәт хезмәткәре, эштән соң бик яратып бакча үстерә. Зәйтүнә укытучы, тәрбияче, Чәүчәк шәһәрендә яшәүче татарларны берләштереп торучы оешма җитәкчесе дә. Бакча үзәгендәге 100 еллык имән әлеге нәселнең гомер шаһиты. Анда Каримовлар нәселе көн саен очраша. Үзләре әзерләгән милли ризыклар белән өстәл тутырып чәйләп утыралар. Ә без шул тәмле ризыкларны әзерләүче Зәйтүнә ханым белән аралашып алырга булдык. Өзім 30 жылдай оқытушы болдым. Одан кейін шул татарларның мәдәниятен эшләгәннән кейін татар ризыкларын пешерә башладым. Алма бәлеш. Қорамыздың алмасын қайнатып варенье қылып аламыз. Одан кейін осы алма бәлішке қосамыз. Енді бұны да басқа милләтләр пешере алмайды инде. Татарның генә пешерікләре шу. Оның өчпочмак пешерәмез, кабак бәлеш, чеби бәлеш дигән бәлешләрне инде бөтен халыкка таныштырып, күрсәтеп, нинди эшкәргедән килгән өлкән-өлкән башлыклар да килеп ашап китәделәр. Бик разы булып, күп дигән рәхмәтен әйтеп, алар инде борын күрмәгән гой инде. Без дә шу тырышып-тырышып үз милләтебезнең мондай гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен таркатуга тырышып ятабыз. Әйе, гореф-гадәтләрне саклап калу бик мөһим. Әлеге милли ризыкларыбызны алар Сабан туй мәйданына да алып чыгалар. Киләчәк буынны татар мөхитендә тәрбияләргә тырышалар. Бу хакта озак сөйләштек. Татарлар бик аз милләт дип безгә бик күңел бөләде. Халык хөкүмәтебез булсын, республикамыз булсын, татарларга бигрәк тә күп күңел бөлде. Без 2009 елы татар мәдәният җәмгыятен кордык. Шуннан бире жылда 6 айның 22 көннәре Сабан туй уздырабыз. Татар балаларын телгә өйрәтә башладык. 2 елдай менә Казанга барып килгән кызларны әкеп курс ачтык татарча. Татарча җырлар өйрәнде, биюләр өйрәнде. Телләре дә инде борынгыдан яхшырак татар телләрен дә өйрәнә башлады. Шун будан кейен дә без күп дигән хезмәт эшләп, ошо балаларыбызны, урпакларыбызны үз милләтенең мәдәниятен җәнә дә жалгасты алып жүргәнгә көч чыгарабыз дип утырабыз. Бабайларыбыздан калган җыру, уның сүзе дә матур. Инде безнең Кытайда, кытайлар да кытайчалап буны не тәрҗемә итеп җырлыйлар, бик яратып җырлыйлар. Шуңа үзебез дә бик яратабыз. Менә шулай төрле калалардан җыелган милләттәшләребезнең үзләре генә яратып башкара торган җырлары да бар. Инде затлы нәсел дәвамчылары белән аралашуыбызны дәвам итик. Чанышев байның кызы Разияның 3 баласының да йорты шушы бакчада салынган. Бабалары калдырган нигезләре дә шул килеш, матур, төзек. Анда булган җиһазларны кадерләп саклыйлар. Бу минем әти бабайларымнан калган инде үтүк. Менә шуларның эшләткән инде сайманлары. Менә борынгы. Моның эченә су салып куялар икән. Музыка аңлай торган фатипон, сакланып калган. Хәзергечә жұмыс эшләйде. Бик матур тавышлары. Безнең милләттәшләребез үзләре дә бик матур җырлый. Җитмәсә, Бала Мишкин җырында безнең Шәүшәктән чыккан диләр алар. Мискин көен, мискин көен, мискин көен яратам. Мискин көен яратам, мискин көйләрен җырлап бар хәсрәтемне таратам. Сабантуйда, одан кейін осы идаралардың өзіміздің мемлекет бәйрәмнәрендә очрашып бәрімізді баш қосып өтесіз, рәхәт. Татарстан белән элемтә бармы менә каян? Бар, Татарстан белән менә интернеттән күп карыйм. Бик сөенәм аны караганда. Татар милләтләренең Шәүшәктә әмма халык әйбәт күрәде, әммәсе хөрмәтләйде, әммәсе белән яхшы өтешәмез. Шул өчен инде безне ошындай яхшы көннәргә ирештереп, иттифаклаштырып, бергә яшәткезеп утырган Хөкүмәтләремезгә дә рәхмәтлемен. Кытай татарларыннан зур сәлам. Милләттәшләребез кайда гына гомер кичермәсен, башка халыклар белән дус, тату. Бергә матур гамәлләр башкаралар, бергә күңел ачалар. Инде милли ризыкларга килгәндә, шулай ук охшашлык күп, дөресрәге, үзгәлек. Чәүчәк шәһәрендә безнең милләттәшләребез менә шундый түгәрәк өстәл артында җыелырга ярата. Һәм инде кунакны чакыргач, алар менә шундый селкенә торган, дөресрәге, әйләнә торган өстәл артына җыелып, үзләренең милли ризыкларын ашыйлар. Өстәл әйләнә, ризыклар өстәлә тора. Менә тагын бер кызыклы ризык килде. Моның эчендә, мәсәлән, помидор, пешкән помидор дип аңлыйм, йомырка һәм менә шушындый кара гөмбә. Өстәл тутырып ризык. Безнең милләттәшләребез әле менә шулай ашап, сөйләшеп кенә түгел, җырлашып та утыралар икән. Җырла, җырла, бик әйдәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сезгә нинди җыр кирәк? Сездән өчен җырларга сандугач теле кирәк. Алма башласына кереп, алма ашасым килә. Ашасым килә. Мин агачым, син чәчәк. Кытайда гомер итүче милләттәшләребез ана телен җырларыбыз аша саклап калырга тырышалар. Чәүчәктә без моны бигрәк тә нык тойдык. Беләсезме, хәтта әлеге калада безнең милләттәшләребезнең менә шушындый тавыш язу студиясе бар. Bunu мен 2 жылдың алдында ашқан студия 3 жылдай болып қалды. Шул әтиемнің бір дайын ішледім. Одан кейін екіншіде әтиемнің інілері, сіңлілерінің бүткіл бәрін жиып, екінші дайын ішледім. Дайдегі өзінің жазған 6-7 жыры бар. Өзі айтқан екінші жырларды. Бірінші дайда да бүткіл өзі айтқан жырларын. Өзі яны яза, яны кітабы, ақында бір кітабы шықмақшы. Ол кітабын да жазып қойдық. Нәрсе турында китабы? Кітабы өзінің тарихи туралы. Өзінің бұрын ертедегі ішлеген ішлері, жазған нақша, жырлары, өзінің татарларға жазған, Сабан той туралы жазған, мақалалар, сондай нәрселер енді. Сол бір кітап. Үслері толқынлана, бикірек жүрсе көңіліне, нелер генә әйтәм сені достарға, Атты машина жаным, яндырмашы йөрәгем, қорықмаймын наган гына даусына. Кытай иле буйлап сәяхәтебезне дәвам итәбез. Юлыбыз Шинҗаң Уйгыр автоном районының баш каласы Өремчигә. Юлдашчыларыбыз безгә күргәннәребез хакында сөйләп, таныштырып бара. Менә элек-электән татарлар урнашкан Җәүһәр чәчәк тигезлеге. Аны шушы районның беренче татар җитәкчесе булган Борхан Шәйди исеме белән дә атап йөрткәннәр. Бүген дә монда татарлар гомер итә. Иң күркәм бәйрәмнәребезнең берсе Сабан туйны нәкъ менә шул җирдә 1986 елдан бирле уздыралар. Кытай илендәге искиткеч сәяхәтебез дәвам итә. Шушындый бормалы-бормалы юллар узабыз. Беләсезме, без инде бу илнең 6 өлкәсен уздык. Меңләгән чакрым юллар узылды. Мондагы 16 шәһәрнең гүзәллеген күзәттек. Шиксез кебек тоелган тауларны кичтек. Гүзәл Сайрам күлләре, Тяньшан тау итәгендә яшәүче милләттәшләребез тагын нәрсәләр белән гаҗәпләндерер. Сәяхәтебезне дәвам итәбез. Сул якка карасак Кытай иле, уң якта Казахстан. Менә без нәкъ Алатау буенда. Алатау инде ул шушы Кытай белән Казахстан чигендә. Аның түбәсе ап-ак кар ята. Менә ниһаять Өремчи каласы. Ул матур җәйләү дигәнне аңлата икән. Монда 700гә якын татар гомер итә. Аларның күбесе югары дәрәҗәле эшләрдә хезмәт итә. Элек-электән монда төпләнгән татарлар белемнәре белән аерылып торганнар. Нәкъ менә шушы җирләргә килеп алар мәктәпләр ачкан, мәчетләр салдырган, су тегермәннәре, күперләр төзегәннәр. Шуларның нәсел дәвамчылары белән очраштык без Өремчидә. Инде безнең Кытайда 4800 татар яши, берничә бер татар чишмә авылыбыз бар. Одан соң бер өч татар җәмгыятебез бар. Өремчидә 600дән артык татар яши. Без инде Сабан туйлары, Наурыз, Токай кичәсе, Яңа ел кичәләрне татар яшьләре бергәләшеп урынлаштырабыз. Безнең картлар, әби-бабайлар безгә акыл юлларны күрсәтә. Шудан бездә бик матур гына итеп инде бәйрәмнәр уздырабыз. Мәлик Газиз улы Вәлиев үзе бик милләт җанлы, хөрмәтле кеше, профессор, биология белгече. Гаиләсе белән дә таныштык. Хатыны табиб, ике кызлары бар, Сөембикә һәм Мәрдәнә. Ә ата-бабаларына килгәндә, алар Татарстанның Апас районы Урта Балтай авылыннан 1850 елларда Кытайга юл алган сәүдәгәрләр булганнар. Шудан бирле без инде Кытайда да бер әйбәт кенә яшәп китеп барабыз. Мин үземнең шәҗәрәсен язып калдырганда, минем ике кызымга килгәчә хәзер 8 буын булды инде. Өремчи каласындагы очрашуларыбыз түгәрәк өстәл янында дәвам итте. Безнең әти-әниләребез татарча сөйләгәч, татарча тәлим биргәч, безнең телебездә, татар телдә югалмаган. Турсун Садык улы Еникеевның бабалары Казан ягыннан Өремчигә күчеп килгән иң беренче татар сәүдәгәрләре булган. Бабаларыбыздан тарихını, шулардан калган безнең үзебезнең фамилиялек туганларны бер эзләшкә Алла насип итсен дип уйлап ятам инде. Махир Рахматулла улы Госманов Шәүшәк шәһәрендә туып үскән. Бабалары бу якларга шулай ук Казаннан күчеп килгән мөгаллимнәр гаиләсе. Әттәм биология дәресен биргән, үзенең укыган имнәсе медицина тарафтан университетны битергән. Әннәм үзе укучы физика укыганда, Хытай, Нижний Китайда укыган, Чаңчун дигән шәһәрдә. Барлыгы мәктәпкә килеп урнашып, барлыгы мөгаллим булып эшләгән. Инде гаиләмездә барлыгыбыз укыган университеттәгеләребез бәре мөгаллим инде. Дүрт бала? Дүрт баланың берәве медицина укыган, калган өчәүебез педагогика укыганбыз. Бездә борынгы ата-бабаларыбыздан калган горф-әдәтләр инде калган бездән, әти-әниебезләрдән безгә, бездән безнең балаларыбызга да, мәсәлән, Сабан туйда концертлар булады, бездә кушылып җырлыйбыз, белгәнебезне, белмәгәнебезне укымыйбыз. Әти-әниләр дә һәммәсе җырлыйлар, балалар да уйныйлар. Инде татарчаны бу борыннан ата-бабабыздан тартып өчмәй, хәзергә безгә дә җитеп килә тора инде. Кытайда ничә йөз ел, йөз, ике йөз елдан бире әле татар теле дә азрак бар, музыка, бөтен нәрсәләр хәзер сакланып килә. Кытайда яшәүче татарлар еш очраша һәм әлбәттә бу матур мизгелләрне җыр бизи. Шадия Валиева Кытайда татар телендә зур сәхнәдә җырлаучы бердән-бер татар кызы. Сәнгать студиясының музыка факультетын бетергән. Бүген консерваторияда җыр-бию театрында эшли. Татар җырын уйгыр, казах, кытай телләрендә җырлап дөньяга таныта. Ата-бабаларым Нигъмәтулла Сайдывәлиев. Улар Уфадан килгән. Уфадан 1889 елы килгән o'sha Xitoyga Turpan xon deb aytadi, bizda podsha chaqirgan. Ularni o'sha yerga Haydar apandi kishi qatorida 5 kishini o'qituvchi, muallima bo'lganga chaqirgan. U kishi Qo'milda bizning Xitoydagi Guching, Turpan, Urumchi muallima bo'lgan. Biz uning bolalari, biz atayimizni, bobolarimizni yod etamiz. Bu barliq natijalarimni ati-aniyim bergan. Meni tatar xalqim o'sha bizdagi, Urumchidagi, G'uljadagi, Shinjongdagi barliq tatarlar qo'llagandan o'sha natijalarga erishdim deb o'ylayman. Тагын бик озак сөйләшеп, җырлашып утырдык без. Милләттәшләребез матур теләкләрен моң, хис-тойгылары аша да җиткерде. Без Кытайда бик әйбәт, зур гына яшәйбез. Кытайда татарлар барлыгыбыз әйбәт. Бер-берләребез белән шундай әйбәт үтәбез. Нигә? Бездә бер кан бар, татар каны дигән. Бик матур гына, бик яхшы яшәйбез. Кытайдагы татарларның барлыгы әйбәт тора. Без Кытайда. Шушында туып үсеп, ата-бабалары калдырган юлдан тайпылмыйча, кыйблаларын табып яшәүче милләттәшләребез хакында сүзебез. Галип Гыйләҗетдин улы Усманов тумышы белән Өремчидән. Бабаларым Татарстанның Госманлы дигән авылыннан чыккан сәүдәгәрләр булганнар ди. Ә әтисе Гыйләҗетдин Рәхмәтулла улы Усманов фән белән шөгыльләнә, күп еллар Казанда яши. Галип үзе дә Казанда укый, тәрҗемәче булып эшли. Бүгенге көндә ул бабалары кәсебен дәвам итә, эшмәкәр. Оешмасының исеме дә Агыйдел. Чөнки безнең менә бизнесләребез Идел шикелле шундай агып торсын, бер җирдә туктамасын, күләме булсын дигән шундый хыялда. Җырда бар бит бик Агыйдел ага диләр, дулкынсыз ага икән, яшь йөрәк яна икән, ялкынсыз яна икән, янмый икән, ялкынсыз яна икән шикелле. Шуңа мин уйлап-уйлап Ак Идел дип исем куйдым. Шул безнең, без бөтен шәһәрдә татарлар булгач, алар белән эшләп китсәк, нык әйбәт булыр иде. Кытайның заводлар белән эшләү ул бик тә җиңел түгел. Чөнки аларга аңлату бик авыррак. Чөнки кытайлар да үзенең менталитетлары бар, үзенең төшенүчеләре бар. Алар үзенчә уйлыйлар кайбер эшләрне. Шуңа без Россиядәге, Средняя Азия, СНГдәге клиентларның максатын бик дөрес итеп Кытай предприятиеләргә, поставщикларга аңлатырга кирәк. Галип Гыйләҗетдин улының әтисе бик хөрмәтле галим булган. Шинҗан Уйгыр автоном районының уйгыр телендә чыга торган журналлар нәшриятының баш мөхәррире, директоры, профессор. Иң мөһиме ул Кытай һәм Татарстан чикләрен якынайткан күренекле шәхесебез. Мин әтием белән бик горурланам. Әтием бик күп эш эшләгән кеше, үзе телчынас, лингвист инде һәм тарихчы, күп телләрне белә. 1993 елы әти үзенең теләкләре белән шушы дәүләтнең хезмәте, безнең хөкүмәтнең рөхсәте белән Казанга барып, Казан академия наукның ИАЛИ бүлегендә, институтында 5 ел эшләп кайтты. Анда Кытай иске чыганакларын язылган Төрки тарихы дигән китапны тәрҗемә итеп кайтты. Ата-ананың затлылыгы балаларына күчә шул. Игелекле тәрбия алган нәсел дәвамчыларының гаиләсе дә сокланырлык. Гаилә минем өчен бәхет инде ул. Гаилә булмаса, бер кеше ир зат инде, ир зат булмый инде. Балаларыбыз инде иң мөһиме иманлы булсын дип уйлыйбыз мөселман булгач. Алланы белсен дип, Алладан курыксын дип уйлыйбыз. Аннары үзебезнең гореф-гадәтләрне онытмасын дибез. Телләребезне онытмасын. Билемле, акыллы, халыкның башы булсын дип шундый хыялланабыз инде. 1994 елы Казанга барып укып, 97 кайттым. 2007 елы минем хатыным да анда барып укып кайтты. Минем укыган шушы ук КГПУда, Казан педагог университетында бер ел укып, рус телен укып кайтты. Татар телен дә белә. Һәм анда безнең Казандагы татар туганнары белән бергә яшәде. Үзгә дә бик шатлык ошадылар. Казан яратты, һәрвакытта сагынып тора Казан. Мен өзім найт бәхетле хис кыламан. Меники найт бер гүзәл аиләм бар, найт исил бер юлдашым бар, умак бер җүп балам бар, бер угыл, бер кыз. Мен өзім найт бәхетле хис кыламан. Бәхетле булырга язсын һәммәбезгә дә. Яратып гомер итәргә гаиләң, тутырып сулыш алырдай илең, кочып яшәрдәй халкың булырга язсын. Шундый уйлар белән кабат көч, куәт бирүче тауларга таба юнәлдек. Язмыш милләттәшләребезне кайларга гына илтмәсен, алар үз йөзләрен саклап яши беләләр. Иң мөхиме, бүтән милләтләр белән һәрвакыт дуслыкта. Чөнки ничек кенә булмасын, аларның рухы көчле, хөрмәт итә белә. Матур, дөрес эзне таба, атлый, яши. Рәхмәт сиңа, халкым!